Basatan toran günü bir de dolaktarбын. Барыгытын хетинни төт күнүгөр бихидой дубутугар Россияга самоголу хыла билдирилен турар. Жон серге бугандык бир эме самоголу вактакпыт. Биһиге Россия дүнен ол ихигар биһи республикабыт субъект боларынан элбак үйсен такка народ жон серге тебестибиттелер оллар. Бары бирге бир кихи урду болса малыстак бутна биһиге Мадонна Россия бут бу күйрү, кыгыры, индике сайдыйын улахан бигерелләкбит. Бүгін бихиге онны хөп түбәһеннәрәммит государстводан награла туттаттатыбыт бихиге туру үләһит дөннәр бутугар нору каяса бара салаларыттан ол курдук Павла Владимир Иванович бихиге бир дөдүлакпыт кини Хака республикатын төләк тренеры болла кини билеген бихиге Огыз спортивна школа тренера оны һәргә республика чаттарга главный тренер он һәргә өрсөлләргә энкиле хуак финансовый казначейское управление үләбит биге финансист бут Яна Прокопьевна Кирилловна бу министерство туйгуна болла оны сәргә биге хама улык җак каһастыватын бу Джон Сергей итиннән берер участок мастера Валентин Васильевич Васильевка биге бу правительство берсәтә бәһәнән толара Чатарсенко аттан бу мактал суутуттарды бут үрүнкөмүс белеле оны һәргә биге бу мелиорация бут өрсөлләргә үлләбит бу биге нөсөтү бапрогар үлелеспекке битигәр бу правительство грамотатын Чемура Владимир Гасоттарды онтон дөстөтөгөл биге бу награланма жоннорга дерек мактал бутун тедде бит киндер бәләрен үлеләреннән бәләрен местеләргә бу хөптөктүк честәкте күлләннәр биге республика бутун биге дойду бутун оны биге мутун хайыннара турдуннар.